Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Өлкән яшьтәге шәһәрдәшләр социаль түләүләргә документларны үз фатирларында рәсмиләштерергә тели. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Халыклар дуслыгы һәм Мәскәү проспектлары шатында ремонт эшләре кайчан төгәлләнер? Шәһәрдәшләр зары буенча урынга Ләйсән Ханова чыкты. Киләсе шимбәдән Чаллыда көзге ярминкәләр башлана. Сәүдә урыннары кайда урнашачак? Шәһәрдәшләр социаль хезмәт күрсәтүче белгечләрне өйгә чакырырга телиләр, әмма моны ничек эшләргә икәнен пенсионерлар белми. 80 яшьлек өлкәннәр материал түләү үзәкләренә үзләре йөри. Белгечләрне өйгә чакырыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Валерий Федоровка 79 яшь, соңгы көннәрдә ул материал ярдәм күрсәтү үзәге белгечләрен көтә. Җылылык өчен субсидиягә документлар бирер вакыт җитте ди ул. Әлеге субсидияны 1 июльдән түләмәгәннәрен пенсионер белмәгән. Материал түләүләр үзәгендә квитанцияларның икенче ягында тулы мәгълүмат бастырырга вәгъдә иткәннәр иде, әмма бернинди игълан да булмаган. Домой приходили все время. Вот прошлый год я уж сам через 2 месяца поехал, я говорю, что мне субсидии нет на тепло? А говорит, тебе не положено, ты не пришел. Ты говоришь, срок прошел. Я говорю, как это прошел срок? А говорит, так. Я говорю, вы же мне не сообщили. Ко мне раньше ходили. А говорит, сейчас ходить никто не будет. Бөтен хәбәрне белеп торыр өчен белгечләргә йөрергә авыр ди шәһәрдәшебез. Шул ук подъездда яшәүче Вера Сукарова да елына берничә тапкыр ветеран пособиесен рәсмиләштерер өчен шунда бара. Шул 4-нче квартир барып очырталадыр иде. Оннары аның белән барадырым. Өйдә каладырым инде ул очырталганда. Бар вакытына гына барадырым. Менә аннан соң ул бармый башлагач 2 мәртәбә үзем генә бардым инде, кеше күп була, шунысы гына узак торырга туры килә. Хәзер совсем тизалаватты. Зөрергә. Тама очрет, менә шунысы мешай итә. Белгечләр фатирга үзләре килсен өчен социаль яклау идарәсенә гариза язып, индивидуаль программа алырга кирәк. Шуннан соң ышаныч социаль ярдәм күрсәтү үзәге белән килешү төзелә. Белгечләр фатирга килгән өчен кайчак акча да түләргә кирәк. Бу исә керем күләменә бәйле. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Ремонт узакка сузылды. Зур чокыр казып куйдылар да көн буена ник бер эшче күренсен дип зарлана шәһәрдәшләр. Сүз Мәскәү һәм Халыклар дуслыгы проспектлары чатындагы төзекләндерү эшләре турында бара. Бердә 2 атналы коллекторны яңартуга керештеләр. Ни өчен эшчеләр ремонтны төгәлләргә ашыкмый? Урынга хәбәрчебез Ләйсән Ханова чыкты. Безнең иҗат төркеме килгәндә ремонт бара торган бу урында эшчеләр юк иде, нибары бер трактор тора. Аның йөртүчесе сабыр гына төзелеш материаллары китергәнне көтә. Сейчас жду щебенку. Сейчас заваливать будем, дорогу открывать. Бирдә зур чокыр казып куюларына инде 2 атна. Халыклар дуслыгы проспектында хәзер хәрәкәт 2 яклап та шикләнгән. Машиналарга бер полоса буенча гына йөрергә туры килә. Бу бигрәк тә иртә-кич шитен. Авария куркынышы да арта. Машина йөртүчеләрнең күбесе ремонт эшләре алып барылуны аңлап кабул итәргә тырыша. Проблема-то проблема, но делать надо когда-нибудь все равно. Трубу меняет, что сделать? Яршалы җылылык шелтәрләре компаниясендә әйтүләренчә, бу участокта коллектор бик нык тузган булган. Плитәләр җимерелгән очракта бөтен урам сусыз һәм утсыз калырга мөмкин ди белгечләр. Коллекторны технологияләргә нигезләнеп яңарталар. Шуңа күрә бирдә күп эшче булуы кирәкми. Эшләрне ашыктырып эшләү дөрес түгел диләр. В данный момент они готовят вторую половину дороги к разрытию, уложат щебень, чтобы машины могли ездить по уже отремонтированному участку. Әле күптән түгел бу участокта юлның өслеген алыштыру буенча капиталь ремонт булган иде. Хәзер асфальтны янәдән салырга туры киләчәк. Яршалы җылылык шелтәрләре компаниясендә әйтүләренчә, турбалар ремонты белән юлны яңартуны килешеп эшләп булмый, чөнки эшләр 5 елга төзелгән план буенча башкарыла. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Киләсе шимбәдән Чаллыга көзге ярминкәләр башлана. Алар 15 сентябрьдән 23 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Декабрьдә берничә шимбәрәттән каз ярминкәләрдә оештырылачак. Быел ярминкәләрне үткәрү урыны да үзгәрә. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Әлеге ипподром каршындагы мәйдан бош. Берничә көннән биредә ярминкә гөрләячәк. Быел алу хуҗалыгы товарлары белән сәүдә итү урыннары үзгәртелә. Моңа кадәр ярминкәләр Шамил Усманов урамында һәм Галиаскар Камал бульварында оештырылса, быел анда сәүдә рөхсәт ителми. Бу урамда машиналар йөрү авария куркынышы булу белән дә бәйле. Ярминкәләр Южный агросәнәгать комплексында, ипподром каршындагы мәйданда һәм Тукай яр буе мәйданында төзүче стадионы каршында узачак.
Алга таба җиңүнең 40 еллыгы урамында ярминкә мәйданчыклары булган комплекс төзү планлаштырыла. Әлегә республика бюджетыннан моның өчен акча бүлү мәсьәләсе хәл ителә. Бу бердәм сәүдә зонасы булдыруны күздә тота. Комплекс авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләрне дә, аны эшкәртүчеләрне дә, сатучыларны да берләштерергә тиеш. Моннан тыш Чаллыда тагын 2 урында ярминкә урыннары булдыру күздә тотыла. Определены еще 2 земельных участка на ипподроме и в поселке Зябь, на которых планируется организовать ярмарочные площадки. Благоустройство ярмарочных площадок на вышеуказанных участках создаст не только комфортные и безопасные условия, но и позволит полностью обеспечить местами всех участников ярмарочного процесса. Белгечләр әйтүенчә, ярминкәдә сатылачак барлык продукция җитди тикшерү узачак. Ветеринар-санитар таләпләргә туры килмәгән очракта аны сатуны тыячаклар. Эсенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда ең яхшы сыйныф җитәкчесен сайлыйлар, укытучыларның кандидатураларын тәкъдим итү этабы башланды. Бәйгене Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогин оештыра. 2014 елдан бирле уза торган ярышта шәһәр мәктәпләреннән йөзләгән сыйныф җитәкчеләре катнашты. Ең яхшы сыйныф җитәкчесе исемен Чаллының иң күп тавыш җыйган укытучы алачак. Тавыш бирү Челнинский известия газетасының интернет сайтында узачак. Бәйгедә җиңүче Дәүләт Думасы депутатыннан рәхмәт хаты һәм 35 000 сум премия белән бүләкләнәчәк. Хәзер рекламалы мәгълүмат Чаллыга кабат умартачы Пигановлар килде. Алар инде шәһәрдәшләрне яңа бал белән сыйлый. Гадәттәгечә татлы продукт белән КамАЗ мәдәният сараенда сәүдә итәләр. Ярминкә атна азагына кадәр дәвам итәчәк. Умартачылар сатып алучыларга бары тик сыйфатлы һәм яңа аертылган бал тәкъдим итәләр. Бу юлы Чаллыга балның 20дән артык төрен алып килгәннәр. Татлы продукт Россиянең кояшлы районнарыннан җыелган. Мед разный, с разных регионов. Волгоградская область, Ростовская, Башкирия, Адыгея, Краснодарский край. Мы привезли такие сорта меда, которые редко встречаются в Татарстане. Такие как дикие медоносы, каштан, грецкий орех, мед с кедровой живицей. Пигановлар безнең шәһәрдә еш була, шуңа күрә шәһәрдәшләр алар алып килгән продукцияны яратып та өлгерде. Бал артыннан еш киләләр, сатып алучылар өчен бай ассортимент тәкъдим ителә. Балны урында татып карау мөмкинлеге дә бар. Пчел вот понравилось, вкусно, такой хороший. Гречишный тоже ничего, тоже с каким-то вкусом таким вот. Ну, липа как бы мне, она такая уже оптимальная самая. Не знаю, липа тоже понравилась, мне это башкирский мед. Не знаю, на мое мнение. Поэтому... А так, мне кажется, наверное, все вкусные, с каким-то этим привкусом. Шәһәрдәшләр балны хулай бәядән сатып алырга мөмкин. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр КамАЗ мәдәният сараенда эшли. Ярминкә 16 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә ишкәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Только 5 дней. Очень низкая цена. Горбуша свежемороженая всего за 149,90 за килограмм. Магазин «Светофор», Ломоносова 1А, 150 метров перед Боровецким мостом. Кировская обувная компания предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы дается гарантия от производителя. Представители компании принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 12 сентября в молодежном центре «Шатлык».